Мәгариф журналының март санында Әгерҗе районы мәгариф системасының эш тәҗрибәсенә шактый зур урын бирелә. Әгерҗе районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Вәсилә Сафиуллина белән әңгәмә. 125 еллыгын билгеләп узган Кадыбаш мәктәбендә безнең журналистлар да катнашты. Мәктәпләрдә яңа электрон мәгариф, яңалыктан файда булырмы? Яңартылган мәгълүмат системасына күчү Татарстан мәктәпләрендә ничек бара? Чираттагы түгәрәк өстәл артында сөйләшү әнә шул темага багышланды. Журналның баш мөхәррире Сөмбел Таишеваның геология, минералогия фәннәре докторы Евгений Сухов белән әңгәмәсе шулай ук укучыларга зур кызыксыну уятачак. Гадәттәгечә, журналда укытучыларның дәрес эшкәртмәләре дә урын ала.